ходили, грибочки собирали, носочки сами вязали. Чеснок свой, конечно. Уточки тоже свои. Морковка, чесночок опять же. И вот все остальная наша продукция. Народ подходит, берет. Люди очень рады, что дешевая такая продукция. В общем, и мы рады. Ярмаркаларга катнашам, һәр вакытта катнашырга тырышам. Товарларны сатып алалар дип әйбәт, шалага кары яхшырак алалар. Мизеләдә үз клиентларым бар. Яхшы товар алып килергә тырышабыз инде. Мин сүзеп сортлар асырыйм, умарта тотам. И сөт продуктлары сыр асырыйбыз. Кешеләр алай зарламыйлар. Товарларны мактап алалар. Тагын булып торса иде ярмаркалар. Alırlar mı? Kadı. Olmaydı. Almaydı. Alırlar mı koyan eti? Выращиваем кроликов уже несколько лет. Ну, это, конечно, хлопотное дело, но этого стоит. Диетическое мясо. Спрос нормальный. На ярмарке ездим, в Челны ездим на ярмарку, здесь выходим всегда. Но берут. Satarga satavız, ürdekler, tavuklar, sattık net, yeyberlerimiz, koz mayları, sigir mayları satavız. İlen üzümüzde üstürülgen barışlar, rızıklar. Kozlarını %5'ni üstürdük, şimdi biz ürdekler üstüremiz, %'den artık ürdekler buldu mulartlarını. Сразу кисем берем. Да, злаки. Görüyoruz Bolgan'da birini sokakta bırakılmasın. Ярмаркаларда актив катнашырга тырышабыз. Итләрен дә алып чыгабыз. Йөрәкләр, бавырлар, аякларын өтеп, кослар, койрыкларын барсын да сатабыз инде. Атнасы булмаса да һәр ярмаркада катнашабыз. Шаллада анда мизеләдә продукцияны безнең үзебезгә килеп алып була Тубайга. Аннан да җибәрәбез.